Күйдірді, конечно. Кемеске тырышамын өзім, конечно. Задыхаться етем. 30 градус issida битле һәм перчаткадан йөрү җиңел булмаса да аңлый халык. Температура белән урын өстендә ятканчы шушы берничә тукталышны Роспотребнадзор таләпләрен үтәп узуын хәерле. Тик киңәшләргә колак салмаучылар да бар. Без бүген андыйларны да очраттык. Пора к этому привыкнуть. Битлек һәм перчаткаларга ияләшергә вакыт. Аларны әле тиз генә солмаячакбыз. Иссе булуында кешенең арыганын да аңлыйбыз. Әмма бу авыруны кисәтүдә мөһим чара. Уяулыкны әз генә киметсәң дә авыруның кабат баш калкытуын көттә тор. Сүз уңайыннан Татарстанда коронавирусның беренче очрагы теркәлгәнгә бүген төп төгәл 4 ай авыру әкренләп чигенә башлады кебек. Һәр хәлдә моннан 3 атна элек ИВЛда ятучылар 70ләп булса, бүген 54 кеше. Яңа очраклар саны да тотрыкланды. Шуңа да әкренләп чикләүләрне киметәләр. Киләсе тукталыш зур сәүдә үзәкләре. Ишекләр ачыла. Антисептик сиптереп битлектән йөрү хәзер кул юу кебек гадәти күренеш. Шунсыз кирәк әйбереңне алам диме? Онытылган өйдә калган диючеләргә перчатканы ишек төбендә дә бирәләр. Аптекка җибәрәбез, кирәк булса, үзләренең машиналарында качыкта калдыралар, анда алалар. Болай маскасыз кертмәйбез, перчаткасыз. Әлеге сәүдә үзәге дүшәмбедән генә ачылган. Тулысынча түгел, әллә халык ишетмәгән, әллә авырудан сакланалар. Бүген анда кергән чыккан кешеләр бармак белән генә санарлык иде. Были некие неудобства. Кибетләр ачык булмагач, җайсыз әлбәттә, үзеңә кирәк әйберне ничек сайлап аласың. Шуңа да ачылуларны ишетүгә үк йөгереп килдек. Моңа кадәр кечкенә кибетләрне, аннан соң 800 квадрат метрга кадәр сәүдә үзәкләрен генә ачсалар, бүгеннән зуррак мәйдандагыларын да эшләтеп җибәрергә рөхсәт бирделәр. Әмма 40 квадрат метрлы залга 4 кешедән артык кертмәскә кушылган. Битлек перчаткадан йөрү, бүлмәләрне җилләтеп, җыештырып туру, кер юлына антисептиклар кую шарт. Җәмәгать урыннарында битлек һәм перчаткадан йөрү коронавирустан гына түгел, башка авырулардан сакланырга да булыша. Әйтик, соңгы ярты еллыкта Татарстанда ишәк инфекцияләре 36, энтеровирус 30, җил чәчәге белән авыручылар саны 25%-ка кимегән. Төнге клублар балалар өчен күңел ачу һәм уен бүлмәләрен ачарга ярамый әле. Кинотеатрларда ябык, ил күләмендә аларны ачарга рөхсәт бирелсә дә, безнекеләр җирле хөкүмәт карарын көтә. Рәтләр арасын, залларның аркылысын буен үлчәдек, тамашачыларны нинди тәртиптә утыртачагыбызны да беләбез. Хәзер дезинфекциялау чараларын урнаштыру мәсьәләләре хәл ителә. Бер-береңә 1 метрдан якынрак килү тыела. Сеанс сайын ярты сәгать тәнәфес. Кинотеатрларга шундый таләп. Җәмәгать туклану урыннарына да чират җитте. Кафе, рестораннар да ачыла. Әмма урыннарның яртысын гына кулланырга рөхсәт. Банкет үткәрәсен килсә, җәйге верандада гына. Кунаклар саны 50дән артмаска тиеш. Если это контролироваться будет, то это верное решение. Вирус безне кайда да сагалап кына тора. Уяу булырга һәм чир турында онытмаска чакыра табиблар. Кирәксә кирәкмәсә, халык арасына чыгып йөрмәскә. Хәтта сәламәтлек саклау учреждениеләренә дә теш сызлаганда гына бару шарт. Понимаем, что Теш дәваханәләрендә табиб белән авыру арасы бик якын. Шуны истә тотып, бөтен медицина учреждениеләре шәхси саклану чаралары белән тәэмин ителде. Шуңа да бүген сәламәтлек саклау тармагындагы учреждениеләрдә авыруны йоктыру очраклары башка урыннарга караганда артык түгел. Тормыш җанлана дип сәүдә үзәгенә ашыгучылар колагына. Әлегә иркен суларга иртәрәк. Узган тәүлектә Татарстанда тагын 32 кешедә коронавирус тапканнар. Рәмзил Афиятуллина, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.